2014 ел Татарстан Республикасы Диния нәзарәте тарафыннан дини гырыф-гадәтләрне кайтару елы дип игълан ителде. Районыбыз мөселманнары өчен дә агымдагы ел дини вакыйгаларга бай булыр дип көтелә. Шуларның берсе күптән көтелгән мәдрәсә ачылу. Фома мәктәбендә узган Мәүлид бәйрәмендә укучылар беренчеләрдән булып районыбызда булачак дини яңалыклар белән танышты, Пәйгамбәребезнең тормыш юлын өйрәнде. Золдан Мөхәммәд галәйһиссәламның тормышын тасвирлаган күп төрле китаплар, Коръән басмалары, дини газета, журналлар куелган күргәзмә ясалган иде. Бәйрәмгә барлык укучылар һәм укытучылар шәригать кушканча киенеп килгән. Азан әйтүдән башланган чара Пәйгамбәребезгә багышланган кыйссалар, Коръән сүрәләре уку белән дәвам итте. Безнең татар бабаларыбыздан калган үзебезнең дини гырыф-гадәтләребез бар. Мин үлем мәктәп директоры буларак, мәктәп укучысы буларак, әйтер буларак, бала әхлакый тәрбияле булсын өчен, белемле булсын өчен диннең урыны бигән зур урын дини. Бала иде дини тәрбия белән тәрбияләсә, Аллаһның сүзен Аллаһ, әби бабай сүзен әби бабайдан Аллаһ тәрбияләсә, бу бала иманым камил, урамда тәмәке тартып, аракы эчеп, наркотик булып йөрмәс иде дигән фикерем мин дөрес һәм шуны мин инанып куйдым. Саллаллаху алейхи я Мустафа Мөхәммәд. Гайшаның әтисе Фома авылы имам хатибы. Дин турында тисеннән күпне ишетеп белсә дә, бу бәйрәмдә ул ата-ана хакы, телләрне белү, милләтләр дуслыгы кебек мәсьәләләр турында да мәгълүмат алды. Бүгенге көндә Фома мәктәбендә 3 авылдан килгән балаларны укыталар. Араларында башка милләттән булганнары да бар. Шуңа да укучыларда толерантлык рухы тәрбияләү аеруча мөһим мәсьәлә. Бүгенге чара безгә бик ошады, чөнки без имам турында бик күп нәрсәләр белдек. Пәйгамбәребез турында һәм башка бик күп әйберләр турында. Әгәр дә без шулай иман үз динебез белән яшәсәк, безнең арада аракы эчүчеләр дә, тәмәке тартучылар да, наркотик кулланучылар да булмас иде. Мин бүгенге чараны азан белән башлап җибәрдем. Азан әйтү миңа бик ошый. Мин азан әйтергә бабай өйрәтте. Мин бабай белән кайбер көннәрне мәчеткә йөрим. Анда намаз әйтәбез, азан әйтәбез. Безнең авылда татарлар гына түгел, бүтән милләт кешеләре дә яши. Без алар белән бергә тату уйнап яшибез. Бәйрәмдә чыгыш ясаган районыбыз мөхтәсибе Айрат Хәзрәт Әюпов 2014 елны районыбызда дини вакыйгаларга бай булыр диде. Мәдрәсә ачылу, мәктәпләрдә дин нигезләре дәресләрен кертү, көнчыгыш телләрен укыту, укучыларда ислам диненә карата тагын да мәхәббәт тәрбияләргә булышыр диде ул. Киләчәктә дә Нурлат районында инде махсус мәктәп ачарга дип әйтәсе килә инде көнчыгыш телләрен өйрәнү буенча. Менә чөнки инглиз телләрен өйрәнү, немец телләрен өйрәнү буенча безнең мәктәпләребездә бар. Инде менә көнчыгыш телләрен дә өйрәнү буенча бер мәктәпне ачсак, бик әйбәт булыр иде, чөнки бүгенге көндә безнең дин белгечләре бик аз, дин журналистлары бик аз, динне белүче журналистлар шулай ук безнең ислам банклары, ислам икътисадларын белүчеләр дә шулай бик аз. Шушы бу мәктәптән чыккан балалар, шушы көнчыгыш телен өйрәнеп чыккан балалар Казан дәүләт университетының көнчыгыш факультетына да керәләр иде. Бәйрәм мәктәп директоры Хәлим Сафиуллин гаиләсе әзерләгән Мәүлид ашы белән дәвам итте. Соңрак укучылар бергәләп мәчеттә җома намазы укыдылар.